Район суд залында мошенниклык мәддәсе буенча җинаять эше карала. Гаепләнүчеләр 2 кеше, зыян күрүче берәү. Җинаять эше 2018 елның 14 ноябрендә ачыла. Җинаятьнең төп сәбәбе шундый, төп фабуласы дип әйтәбез инде без аны. Ике Абдуллина белән бу Дин Мөхәммәтова 2018 елда җинаять эше кузгатылган булган. Зыян күрүченең малайы һәм аларның бер туганнарына карата шушы җинаять эшен бетерүдә ярдәм итәбез дип, коткарабыз дип, шушы зыян күрүчедән акча алганнар. Зыян күрүченең гаиләсе бәләгә тарыганын белгәч, Абдуллина аңа үзе элемтәгә чыга һәм таныш адвокатлары аша акча бәрабәренә ярдәм тәкъдим итә. Дин Мөхәммәтова бу ялган аферада адвокат булып уйный. Тикшерү алып бару дәврендә аларның өлешләп гомуми суммада 3 миллион 350 мең сум акча алганнары дәлилләнә. Бу эш күпме шулай дәвам иткән булыр иде икән, анысы билгесез. Ләкин зыян күрүче як үзенең нинди тузакка килеп капканын аңлаганнан соң хокук саклау органнарына мөрәҗәгать итә. Һәм Абдуллинага чираттагы 1 миллион 750 мең сум акчаны тапшырган вакытта нәкъ менә алар ярдәмгә килә дә инде. Агымдагы елның 23 майында Шәмәрдән тимер юл станциясында Абдуллина ФСБ һәм тикшерү органнары хезмәткәрләре тарафыннан җинаять урынында тоткарлана. Әлеге эшне карау Саба районына юллана. Бүгенге көндә шушы ялган усул белән мошенничество дибез тәкъдимдә кешеләрнең акчаларын талап алу ул бик тә киң таралган бүгенге көндә. Халык ышана һәрбер нәрсәгә. Менә зыян күрүчеләр бит инде аңларга тиеш. Ул бит үзе довольно-таки зрелый кеше. Инде күпмедер тормыш тәҗрибәсе дә бар. Ләкин менә судьяны сатып алып була икән, прокурорны сатып алып була икән, тикшерүчеләрне сатып алып була дигән фикер каядыр кемдәдер туган дип әйтергә кирәк. Ул бездә дә чынбарлыкка туры килми, чөнки мин аны растрау бирдем, үзенә зыян күрүчегә. Митәм, может быть, үзегез кайчан булса да шундый сул белән кемдер коткаргансыздыр, ишеткәнгез булгандыр, наверное, дип. Юк дип әйтте инде ул. Мин вакытта шундый хәлдә идем. Үзенең балама булышу изеннән мин адвокатлар катнашыр дип уйлаган идем дип шулай итеп аңлатып бирде судка. Бүгенге көндә мошенниклар бик оста эш йөртә. Һәм алар еш кына кешегә психологик басым да ясыйлар. Бу очракта да шулай була. Алдар ханымнар акчаны алалар, аларды үз максатларында файдаланалар, кредитларын һәм башка төрле әҗәтләрен каплыйлар. Зыян күрүче як файдасына берни дә эшләнми. Мин әйтергән райондашларга уяу булырга кирәк, акыл белән йөртергә кирәк. Мошенникларның кулларына эләгергә тырышмаска инде. Бүген гаепләнүчеләр суд алдында үз гаепләрен тулысынча таныдылар, үзләренә яклауда сорадылар. Барысы да закон кысаларында исәпкә алынды. Судның соңгы карары белән Абдуллина Чәчкә 5 елга, Дин Мөхәммәтова Светлана 4 елга ирегеннән мәхрүм ителде. Алар бу срокларын гомуми режимлы төзәтү колониясендә үткәрәчәкләр. Гаепләнүчеләрнең суд карарына риза булмыйча югары органга шикаять бирү мөмкинлеге дә бар. Закон әле көченә кермәде.